Без бүген Арчаның Яңа Кырлай агрофирмасында бәрәңге алырга килдек. Яңа санда үзебез белән. Ошыймы соң эшегез? А? Ошыймы эшегез? Инде. Ничәдән ничәгә хәтле эшлисез? Иртә бәрәңге 7-дән кичке 6-га хәтле. Күзләрегез армыймы гел бәрәңге тәгәрәгәнгә карап? Хәзер ияләндек инде, баштарак авыр ие. Минем монда уже күзем әйләнеп чыга. Монда ничәләп кеше инде сез барлыгы? Ну, инде монда хәзер унлап кеше эшли безнең кырлайлар, ябашлар бергә инде. Монысы сезгә яңа сан, укырсыз. Рәхмәт сезгә. Болай акчарлакны укыйсызмы соң? Акчарлак үзебез алдырабыз. Бер Яңа ел да сан- калганыбыз юк. Ага, Бик яңа сан яратабыз. килмәгәндер әле. Юк әле, яңасы килмәде әле. Дуслар, Акчарлакның яңа санын укыгыз, безнең белән булыгыз, ә мин киттем бәрәңге алырга.